Анкарада 13 сагат. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 26 сентябрь җомга. Сез турыдан-туры эфирда Төркия аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоğan һәм АКШ лидеры Дональд Трамп кичә Ак йортта очрашты. Сөйләшүдә саклану һәм сәүдә өлкәләрендә хезмәттәшлекне тирәнәйтү турында сүз барды. АКШ илбашы Төркия лидерын Ак йортта җылы сүзләр белән каршылады. Аны Төркиядә, Ауропада һәм бөтен дөньяда соклану уятучы бик хөрмәтле шәхес буларак бәяләде. Трамп Эрдоğan белән Төркиянең F-16 һәм F-35 программалары моннан тыш АКШта ясалучы хәрби очкычлар белән тәэмин итүне һәм икътисади хезмәттәшлекне кузгатуларын белдерде. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоğan сөйләшүләрдә саклану эшләнмәләрен сатуны да кертеп, күп мәсьәләләрне карауларын әйтте. Төркия-Америка мөнәсәбәтләрендә төрле процесслар бар. Бергәләшеп, иңне иңгә куеп төбәктәге бу авырлыкларны җиңә алуыбызга ышанам, диде Эрдоğan. Башта авал бүлмәдә узган очрашу, аннан соң министрлар кабинетында дәвам иткән эшлекле аш мәҗлесе НАТО берлектәшләре өчен шактый четерекле вакытка туры килде. Ике арада саклану өлкәсендә сатып алулар, региональ бәрелешләр һәм финанс санкцияләр кебек мәсьәләләрдә күптәннән дәвам итүче аңлашылмаучанлыклар булса да, бу сөйләшүдә ике лидерның да килешү яклы икәнен күрсәтеп, хезмәттәшлеккә басым ясавы игътибарны җәлеп итте. Төркия белән АКШ атом төш энергиясе өлкәсендә хезмәттәшлекне тирәнәйтү максатында аңлашу меморандумы имзалады. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоğanның Ак йортта визиты кысаларында ике ил атом энергиясе өлкәсендә тамырлары тирән һәм күп яклы хезмәттәшлекне тагын да ныгыту процессын башлап җибәрде дип белдерде Төркия энергетика һәм табигый байлыклар министры Альпарслан Байрактар социаль медиа платформасы аша. Без АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио белән лидерлар катнашында стратегик тыныч атом төш хезмәттәшлеге турында аңлашу меморандумын имзаладык дип әйтте министр. Меморандум кысаларында башкарылачак эшләр ике ил өчен файда китерер дип өметләнәм, дип өстәде ул. Төньяк Кореяда якынча 2 тонна югары дәрәҗәдә баетылган уран булырга мөмкин дип белдерде Көньяк Кореяның берләшү министры. Әлеге дәүләтнең атом төш коралы җитештерү өчен төп элемент булып торучы югары дәрәҗәдә баетылган уранга ия булуы инде күптән билгеле. Көньяк Корея берләшү министры Чун Дон Йонг булай ди: Америка галимнәре федерациясе һәм башка белгечләрнең фаразларына күрә, Төньяк Корея хәзерге вакытта 90% яки аннан да югары дәрәҗәдә баетылган якынча 2000 килограмм уранга ия. Баетылган уран атом төш бомбалары җитештерү өчен төп материал булып тора, чөнки ул атом реакторында янып плутонийга әйләнә ала. Халыкара атом төш энергетикасы агентлыгы мәгълүматларына караганда, бер атом төш коралы җитештерү өчен 42 килограмм югары дәрәҗәдә баетылган уран кирәк. 2000 килограмм исә якынча 47 атом төш бомбасы ясау өчен җитәрлек. Чун Дон Йонг Төньяк Кореяның атом төш үсешен туктату ашыгыч мәсьәлә дип белдерде, ләкин санкцияләрнең тәэсирле булмаячагын һәм бердәнбер чишелеш Пхеньян белән Вашингтон арасында саммит үткәрү булуын әйтте. Төньяк Корея җитәкчесе Ким Чен Ын бу атнада АКШ белән сөйләшүләргә әзер булуын белдерде, ләкин бер шарт белән ул үзенең атом төш арсеналын саклап калачак. Төркия-Мисыр дуслык диңгезе 2025 хәрби күнегүләре пәнҗешәмбе көнне Мууланың Мармарис районындагы Аксаз диңгез базасында сайланган күзләүче көне этабына керде. Хәрби диңгез штабы полковнигы Әхмәт Качар Уруч рәис фрегатында ясаган чыгышында бу өйрәнүләрнең Төркия һәм Мисыр флотлары катнашында уздырылган ике яклы хәрби күнегүләр булуын әйтте. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Somali Milli Күзләү һәм иминлек оешмасы Әш-Шабаб лидерларын һәм әгъзаларын максат итеп алган координацияле операцияләр үткәрде. 24 террорчының үтерелүен җиткерде. Операцияләр илнең халыкара куркынычсызлык хезмәттәшләре белән бергә Хиран, Галгадут һәм Аскы Шабел төбәкләрендә алып барыла. Somali Milli Күзләү һәм иминлек оешмасы ясаган белдерүгә караганда, озак вакыт эзәрлекләнгән террорчы Атаман Абди Хирай да үлүчеләр арасында бар. Ике Сүрия хәрби Халеп төбәгенең Даир Хафер җирлегендә СДГ террорчы төркеме һөҗүм нәтиҗәсендә һәлак булган. Бу хакта Сүрия Гарәп хәбәр агентлыгы саны җиткерә. Сүрия саклану министрлыгының матбугат һәм коммуникация департаменты белдерүендә әйтелгәнчә, СДГ соңгы вакытта Халеп төбәге авылларын һәм шәһәрләрен миномет һәм ракеталар белән утка тоткан. Анда хәрби хезмәткәрләр дә тыныч халыкта зыян күргән. СДГ оешмасын ЕПГ террорчы төркеме җитәкли. Ул ПКК террорчы оешмасының Сүрия бүлеге булып тора. Төркия, АКШ һәм Ауропа берлеге ПККның террорчы оешмасы дип таный. Бу һөҗүм Сүриянең төньяк өлешендә хәрби һәм тыныч халыкка каршы башкарылган һөҗүмнәрнең ахыргысы дип белдерә Димашк. Яңадан көчәйгән киеренкелек Сүриядә якынча 25 ел хакимияттә булган Башар әл-Асадның 2024 елда Русиягә качып китүеннән соң илдә башланган сәяси үзгәрешләр процессында бара. 10 мартта Сүрия илбашы идарәсе СДГны дәүләт оешмаларына интеграцияләү турында килешү төзелүен җиткергән иде. Германияның бош ширкәте пәнҗешәмбе көнне ясаган белдерүендә күбесенчә автоматика бүлегеннән булган 13 мең кешенең эштән чыгарылачагын җиткерде. Бу карар илнең авыр хәлдәге машина төзелеше тармагына яңа бер йодрык сыман. Ауропаның иң зур икътисады саналучы машина төзелеше тармагы Кытайдагы кискен көндәшлек, таләпнең аз булуы һәм көтелгәннән әкрен баручы электрлы автомобильләргә күчеш сәбәпле зарар күрде. Башның Германиядәге эш көченең якынча 10%-на, дөнья күләмендәге тулайым хезмәткәрләрнең исә 3%-на туры килүче кыскарту бары Германиягә кагылачак. Ширкәт моның автомобиль бүлегендә елда 2,5 миллиард евроны экономияләү өчен кирәк булуын белдерде. Атлантик океанның урта өлешендә барлыкка килгән Умберто тропик давылы бу сезонда исем кушылган 8нче шторм булды. Метеорологлар аның тиз арада көчле гарасатка әверелә алачагы турында кисәтте. Милли гарасат үзәге җиткергәнчә, пәнҗешәмбе көннән башлап Умберто Ливард утарларына якынча 748 чакрым ераклыкта сәгатенә 80 километрдан артучы даими җилләр белән төньяк-көнбатышка таба хәрәкәт итә. Җылы диңгез суларының давылның тизлеген көчәйтүе көтелә. Умбертоның бер көн эчендә куәтен арттыруы һәм атна ахырына таба гарасатка әверелүе күзаллана. Бу соңгы хәбәрләр иде. Без елда бер тапкыр туган көнебезне билгеләп үтәбез. Кайчак бу мөһим борылыш ноктасын бәйрәм итә торган күңелле вакыйга була. Кайсы бер вакытта исә бу картаюыбызны искә төшерүче мизгел булырга мөмкин. Ә без чынлап та кайчан карт булабыз? Бу бары тик сон гынамы яисә үзебезне ничек тоюыбыз белән бәйлеме? Күпчелек кешеләр картаюның әкрен генә елдан елга, көннән көнгә, хәтта секундтан секундка булуын уйлый. Бәлки сез картаюны 4 күз белән көтәсездер, нәкъ менә борынгы грек фәлсәфәчесе Платон кебек. Ул картлыкның яшьлек мавыгыларыннан котылу китерүенә ышанган. Яисә бәлки сез Аристотель сыман вакытның үтүенә борчыласыздыр. Ул картлыкны табигый артка китеш итеп караган. Ләкин бу кызыклы тикшеренү картаюга карашыбызны үзгәртергә мөмкин. АКШның Стэнфорд университеты һәм Сингапурның Наньян технология университеты галимнәре картаюны өйрәнү өчен берләште. Алар биомаркерларны, тәнебездә ниләр булуын молекуляр дәрәҗәдә күрсәтүче сигналларны тикшерде. 25тән башлап 75 яшькә кадәрге төрле язмышларга ия 108 кешенең һәр 3-6 айда молекулаларын тикшерделәр. Ачыш шаккаттыргыч иде. Без әкренләп түгел, кисәк сикергән сыман картаябыз. Тикшеренүчеләр гәүдәбез тиз картая торган 2 мизгелне тапты. 44 һәм 60 яшь тирәләрендә. Бу чорларда картаю тизләшә, әйтерсең берәү машинада газ педаленә баса.
Һәм бу кисәк картаю белән бергә саулык проблемалары да арта, аеруча йөрәк-кан тамыры, бөер авырулары һәм икенче төр диабет. Картаю гади вакыт бүленешенә карамый. Галимнәр аны дулкыннар рәвешендә дип тасвирлый. Стэнфорд университетының геномика һәм персоналләштерелгән медицина үзәге мөдире һәм тикшеренүнең баш авторы профессор Майкл Снайдер бу ике чорны драматик үзгәрешләр вакыты ди. Тикшеренүдә шулай ук башта мөһим яшьләрдә билгеләп үтелде, мәсәлән 55 яшь. Элеккеге эшчәнлекләрдә хатын-кызларның картаюының башлыча 45 белән 55 яшь арасында күрелүче климакс белән бәйләнешле булырга мөмкинлеге алга сөрелгән иде. Әмма бу тикшеренү аның иратларда да булуын ачыклады. Шулай итеп, әлеге ачышлар нигә әһәмиятле? Бу тикшеренүләр авыруларның да, табибларның да төрле чирләрне дәвалаганда тагын да игътибарлырак булуына ярдәм итә ала. Билгеле яшькә җиткәч, әйтик, 44, 55, 60 һәм 75тә кайбер авыруларның янавы артуын аңларга була. Шулай да бу картаю сикерешләренә каршы көрәшү өчен нәрсә эшли алабыз? Бу тикшеренү 44 яки 60 яшькә җитүдән курку турында түгел, бу күбрәк әлеге яшьләргә җиткәндә организмның өстәмә кайгыртуга ихтыяҗы булуын аңлауны тәэмин итә. Дөрес туклану, спорт белән шөгыльләнү, стресска каршы тору һәм күп итеп су эчү һәр вакыт мөһим, ләкин бу яшьләрдә аеруча әһәмиятле. Һәркем үзенчә картая һәм бу тикшеренү безгә картаю төрләре һәм янаулары турында мәгълүмат бирсә дә, бу барлык кешедә бердәй була алмый. Бу тикшеренүнең көче шунда, ул безгә соңыннан эш итәргә түгел, алдан әзерләнергә кирәклеген хәтерләтә. Үз организмыбызны яхшырак аңлап, без зур үзгәрешләргә әзер була алабыз. Давыллы суда кайык йөртү кебек, дулкыннар бәргәнче әзер булырга кирәк. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр күп итеп су эчәргә онытмагыз һәм хәбәрдар булыгыз. Бу подкаст ТРТ World мәкаләсеннән алынды. Türkiye'nin geografik törkelgen işlenmeleri. Төркиянең Эгей регионында урнашкан Афьон-Карахисар шәһәре дөньяда танылган мәрмәр ятмаларына ия. Афьон-Карахисар сәүдә палатасы ясаган мөрәҗәгать нигезендә 2003 елда Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре арасына Афьон мәрмәре дә өстәлә. Әлеге мәрмәрнең табигатьтә бер-берсеннән аерым төс һәм бизәкләргә ия 19 төре бар. Ул Афьон-Карахисар төбәге һәм районнарында урнашкан карьерларда алмаз кисү, чылбыр кисү һәм тишу ысуллары белән блок, вакташ һәм чөй дип аталучы рәвешләрдә чимал буларак чыгарыла. Аларны йөк машиналарына төяп мәрмәр эшкәртү урыннарына илтәләр. Бирдә мәрмәрдән такта, плита, өстәл, баскыч, мозаика сыман торак һәм эш урыннарында кулланылучы төрле эшләнмәләр ясала. Вакташ хәлендәге мәрмәр кисәкләре исә күбрәк сәнгать әсәрләре һәм декорация әйберләрендә кулланыла. Афьон мәрмәрен җитештерү һәм брендинг эшләре катгый контроль астында тотыла. Ул Төркиянең иң әһәмиятле экспорт товарлары арасында урнала. Türkiye'nin geografik törkelgen işlenmeleri. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radio Sedaye Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu.
Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radyo Glas Türkiye. Gider Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Maqtaram tamaşar, Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündeki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilen gündüzgi saat 1'de 16 metrli qısqa толқынның 17.615 kHz işlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qo'shimchasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshirdi. Yorti soatlik topshiruqimizning quvvatlovin Turkiya ham Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 daraja kunchig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A ham Turksat 4A yarishlari bilan 3 tapqir w.trt.dinna.com internet sahifasi osha What West radio kanalidan tinglay olasiz. Әлегә biz sizni bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuv qadar.